Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Быел бийик шагыйрыбыз Габдулла Тукайның тууына 135 ел. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Бүген без шушы якты дөньяда нибары 27 ел яшәп бакыйлыкка күчкән бөек шагыйрыбыз турында әле күпләр белмәгән тормышы һәм иҗаты белән бәйле булган кызыклы фактларны җиткерергә уйладык. Казан урамнары буйлап йөрербез. Әйе, Казан һәм Тукай төшенчәләре аерылгысыз. Казан ул Габдулла Тукайны бөек шагыйрь иткән шәһәр. Әгәр дә Казанга, мондагы әдәби, мәдәни мөхиткә килеп эләкмәгән булса, ул без белгән шагыйрь булып китәр иде микән? Казан Габдулла Тукайга бик бай иҗат азыгы биргән кала. Монда килгәндә ул 18 яшьлек егет булган. Биредә ул тормыш университетлары белемнәрен алган. Тормышны тирәнтен аңлау, бәяләү, аның фәлсәфәсенә төшенү этапларын уза. Биредә ул шәхес буларак җитлегә. Biz Габдулла Тукайның кичкенә чагына тукталмабыз, чөнки бала чактагы фотосурәтләре сакланмаган. Дөресрәге ул вакытта авылларда фотографлар булмаган. Әйе, шагыйрь 1903 елда 17 яшендә тәүге тапкыр фотокамераның объективы каршысына баса. Ничек кенә булмасын, архивларда шагыйрьнең 2 дистәгә якын фотосы сакланган. 1905 ел. Габдулла Тукай Мотыйгулла Төхфәтуллинның улы Камил белән 1905-1907 елларда Уральск шәһәрендә бик тыгыз хезмәттәшлектә була. Шулда Камил, уңда Габдулла. Габдулла Тукайның Уральскидагы матбагада эшләгән вакытында төшкән фоторәсеме 1905 ел. Габдулла Тукай Уральскидагы иптәшләре арасында 1907 елгы фоторәсем. Шулдан Нәҗип Нигъмәтуллин, буфетчы, Курушкин, бухгалтер, Рахматулла Хайруллин, приказчик, Габдулла Тукай, Сираҗдин Беляков, шәкерт, Тукай белән бергә мәдрәсәне ташлап чыга. 1908 елга фоторәсемдә Казанның Әлислах газетасы хезмәткәрләре. Шулдан редактор Вафа Бахтияров, театр тәнкыйтьчесе Кәбир Бәкер, Әлислахның рухи җитәкчесе һәм актив хезмәткәре Фатих Әмирхан, редакция хезмәткәре Ибраһим Әмирхан һәм Габдулла Тукай. Казанга килгән чорда 1908 ел күмәк фоторәсемнән зурайтып алынган сурәт. Габдулла Тукай һәм Фатих Әмирхан. Иш дус, иш шагыйрь. Тукай аягын эскәмбәгә куйган, уртада Сәгыйть Рәмиев, җирдә Фәхрислам Агиев. Габдулла Тукай 1908 елгы фоторәсем. Әштәрханга Габдулла Тукай килү уңай белән 1911 елның җәендә төшерелгән фоторәсем. Урта рәттә шулдан артист Зәйни Султанов, Габдулла Тукай, шагыйрь Сәгыйть Рәмиев. 1913 ел. Казанның Клячкин хастаханәсе. Габдулла Тукайның соңгы рәсеме. Үзем үлсәм дә, Газиз исемем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхтем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Казан Тукай тормышының күп якларына күзен ачкан урын. Нәкъ менә Казанда ул яши, кайный, пешә, җитлегә. Казаннан башка Тукай шәхесен, Тукай шигъриятен күз алдына китереп тә булмый. Бүген дә Казан Тукайны үз куйнында саклый.
Без татарлар тапшыруы бөек шагыйребезнең тормышына бәйле булган кайбер кызыклы вакыйгаларны барлап алырга булдык. Мәсәлән, аның язылган һәр шигъри юлы өчен 50 тиен көмеш яки алтын белән түли торган булганнар. Үз заманында Тукай иң кыйммәтле түләнүче шагыйрьләрдән саналган. Ул гарәп, фарсы һәм төрек телләрендә, шулай рус телендә иркен аралаша һәм яза белгән. Тукай поэзиясының чәчәк аткан вакыты әлбәттә Казан чоры. Нәкъ менә биредә шагыйрь үзе исән чакта 22 исемдә 46 китабы нәшер ителгән. Ә инде 1917 елга кадәр 72 китабы 221,900 нөсхәдә бастырылган. Татар шагыйрьнең әсәрләре бик күп телләргә тәрҗемә ителгән. Tam Kazan'ın ötesinde bir köy vardır. Kırlay derler. Hiç unutmayman. Avulning har yog'i o'rmon edi. Would you think that village is big? No, my dear, not at all. Түрек, үзбәк, инглиз телләрендә Шүрәле поэмасы нәкъ менә шулайрак яңгырый. Шүрәлегә мөрәҗәгать итүебез бер дә юктан гына түгел, чөнки Габдулла Тукайның әлегә әсәре тәрҗемәчеләр тарафыннан бик зур кызыксыну тудырган. Аны 29 автор тәрҗемә итә. Рус телендә 13 варианты бар һәм дөньядагы тагын 15 телдә укырга була. Хәзер барлык тәрҗемәләр дә бер җыентыкта. 2006 елда Шүрәле поэмасы Татарстан китап нәшриятендә татар, башкорт, үзбәк, уйгыр, казах, төрек, фарсы, гарәп, таҗик, рус, маҗар, инглиз, алман, француз, кытай телләрендә бер китап булып нәшер ителә. Әсәрләре 30-дан артык дибез, 35-кә, 40-ка якын дибез. 33 телне менә мин эзләп таптым, 33 телгә тәрҗемә ителгән. Монда инде безнең бөтен дөньяда билгеле француз, инглиз, немец, алман теле, рус теле инде ул телләр бар. Шулай ук элеккеге СССР халыкларының 15 республиканың 10-сы казах теле, үзбәк теле, Азербайҗан теле, украин теленә тәрҗемә ителгән. Безнең шулай ук Россиядә яши торган халыкларның телләренә дә тәрҗемә ителгән. Якут теленә дә, чуаш, удмурт телләренә. Менә шулай итеп 33 телне нәкъ бар дип әйтә алабыз. Габдулла Тукай шигырьләре тәрҗемәләрен күпчелек рус, казах, украин, төрек телләре тәшкил итә. Менә бу төрек телендә менә бу бик иң калын китапларның берсе. Аның бөтен әсәрләре диярлек төрек теленә тәрҗемә ителгән. Монда Габдулла Тукайның биографиясе бирелгән. Фатыма Аскан дигән кеше ул филология фәннәре докторы. Менә шулай итеп тәрҗемә иткән. Габдулла Тукайның әсәрләрен ныклап тәрҗемә итә башлау эше шагыйрьнең вафатыннан соң ук башлана. Мәсәлән, Лондонда чыга торган Russian Review журналында шагыйрьнең Пор ат шигыре Вильямсон тәрҗемәсендә 1913 елда инглизчә дөнья күрә. Ә инде рус теленә тәрҗемәләргә килсәк, Николай Иванович Ашмарин ул Габдулла Тукайның замандашы. Ул үзе беренчеләрдән булып Габдулла Тукай әсәрләрен рус теленә тәрҗемә итә. Шүрәле, аның туган телләре һәм бу тәрҗемәләр аның гына тәрҗемәләре түгел. Акчурин дигән кеше, Якуб фамилияле тагын бер тәрҗемәче. Бу әсәрләр, тәрҗемә әсәрләре инде 14 елда Лазарев исемендәге Көнчыгыш телләр институты чыгарган Восточный сборникка кертелә. Шагыйрьнең Габдулла Тукаев избранные стихи дип аталган беренче русча басмасы 1920 елда Ташкент шәһәрендә дөнья күрә. Разбитая надежда исемле икенче җыентык исә Павел Радимов тарафыннан эшләнә һәм 1921 елда басыла. Бүген ул китап Тукай музее экспозициясендә дә урын алган. Габдулла Тукай әсәрләренең рус теленә тәрҗемәләре академик Әбрар Кәримуллин мәгълүматына караганда барлыгы 36 китап булып, гомуми тиражы 2 миллион данәгә якынлаша. Дөрес, хәзер инде бу саннар тагын да күп. Габдулла Тукайның әсәрләрен 300-гә якын тәрҗемәче үз каләме аша уздырган. Анна Ахматова, Вероника Тушнова, Рауил Бухараев, Павел Тычина, Вил Ганиев, Нияз Әхмәров һәм башкалар. Семен Липкин дигән тәрҗемәче, шул ук вакытта үзе шагыйрь дә. Безнең бердән-бер шушы Тукай бүләге лауреатлары арасында тәрҗемә өчен алган
бу бүләкне. Габдулла Тукайның әсәрләрен тәрҗемә итү тармагын заманында академик Әбрәр Кәримуллин өйрәнә. Бу юнәлеш даимилек таләп итә. Чөнки хәзер дә Тукай әсәрләре белән кызыксыну зур. Тәрҗемәләр елдан-ел арта бара. Аның тәрҗемәчеләре турында Лирон абый Хәбибуллин инде үзенең берничә мәкаләсен чыгарды. Хәзерге вакытта Лилия Газизова менә ул тәрҗемәләрне өйрәнә. Һәм бик тә кызыклы истәлекләрен сөйләгәне бар Вакыйф абый Нуруллинның. Заманында Габдулла Тукай үзе дә тәрҗемә эшен бик яратып һәм бирелеп башкарган. Мисал өчен 1902-1904 елларда ул Крыловның 75 мәсәлен тәрҗемә итә. Ул аны хикәя итеп тәрҗемә итә һәм Казанда Энҗе бөртекләре дигән китап итеп бастырып та чыгара. Пушкинны бик яратып тәрҗемә итә, унга якын әсәрен Пушкинның Лермонтовны. Ул шулай дип саный үзе. Жуковскийның мин укучысы ди. Жуковский бит инде ул Пушкин, Лермонтовлар алар шагыйрь буларак билгеле булсалар. Жуковский русча непревзойденный, аннан да яхшырак тәрҗемәче булмый. Бүген без Казан урамнарында бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайны искә алып, аның тормышына бәйле булган кызыклы вакыйгаларны барлыйбыз. Аның замандашлары сөйләү буенча, Габдулла Тукай кием салымга артык игътибар итмәгән. Шагыйрь тормышыннан бер кызыклы вакыйга билгеле. Ул базарда пиджак сатып ала, ул 2 үлчәмгә зуррак була икән һәм шуны кыенсынмыйча яратып узак киеп йөргән. Чыннан да гаҗәеп кеше булган Тукайыбыз. Ул халык җырларында бик нык яраткан һәм аларны җыюда да шактый эшләр башкарган. 1910 елда Шүрәле тәхвиләсе белән имзаланган халык моңнары дип исемләнгән, үз эченә 28 җыр тупланган китап нәшер итә ул. Ә мәхәббәтенә килгәндә, Габдулла Тукайның тормышында хатын-кызлар күп булганмы? Җаекта яшәгән чорында Тукай ошатып йөргән 2-3 туташ булган һәм аларның барысында исемнәре Фатыма булуында искәртәләр. Ә инде Казанга күчеп килгәннән соң шагыйребезнең күңеленә һәм иҗатына йогынты ясаган туташлар исемлегендә бары тик Зәйтүнә Мәүлидова гына була. Габдулла Тукай мәхәббәтнең 5 мизгеле нәфис фильмы, шагыйрь мәхәббәте поэмасы, Зәйтүнәкәй спектакле. Зәйтүнә Мәүлидова шәхесенә мөрәҗәгать итүчеләр шактый була. Ә бит алар бөек шагыйрь белән бары тик 1 ел гына таныш була. Һәм шул вакыт эчендә бары 5 мәртәбә генә күрешеп калалар. Зәйтүнә Мәүлидова Чистайда туган ишан кызы була, һәр вакыт белемгә омтылган, газет-журналлар укыган. Габдулла Тукай шигырьләрен блокнотына язып барган. Әтисе Хәйдәр үлгәч Казанга күченеп киләләр. Шул вакытта ул шагыйрьне күрү теләге белән яна. Зәйтүнә Мәүлидова Габдулла Тукайның дусты, замандашы Фатих Әмирхан белән таныш була. Һәм нәкъ менә аңа үзен шагыйрь белән күрештерүен сорап мөрәҗәгать итә. Фатих Әмирхан Зәйтүнәне Әл-Ислах газетасы нәшриятына чакыра. Ул вакытта Зәйтүнәгә 14-15 яшьләр тирәсе, ә Габдулла Тукайга 22 яшь. Фатих Әмирхан Зәйтүнәгә ерак туган да тиешле була. Кыз үҗәтләнеп таныштыруын сорап аптыраткач, дус кызларым белән бергә Тукайга кияүгә бирермен әле дип шаярта. Зәйтүнә аңа теләсәң 14нче хатын итеп, тик Тукайга гына бир дип җаваплый. Әлбәттә, Зәйтүнәнең Тукай белән очрашулары бик самими, шундый гади очрашулар гына була. Аларны мәхәббәт дип әйтеп тә булмас. Ләкин яшьләрнең бер-берсенә тартылулары була, күрәмсең. Аларның очрашулары ничегрәк була. Беренче мәртәбә менә шулай итеп, ул Әл-Ислах идарәсенә килә Зәйтүнә. Аннан соң икенче мәртәбә трамвай тәрәзәсеннән күрешеп калалар, күзләре белән генә очрашып. Өченчесендә урамда очратып Габдулла Тукай аны чакыра әдәбият кичәсенә, һәм инде 4нчесендә алар менә шу әдәбият кичәсендә очрашып, бик матур итеп кенә сөйләшеп басып торалар. Әле Зәйтүнә яза, мин аның өстенә конфет сиптем ди, концерттан соң Тукай анда үзенең шигырьләрен укый. Зәйтүнә бик шибәр, укымышлы кыз булган. Габдулла Тукайның аңа игътибар итүе гаҗәп тә түгел. Аларны һәр очрашуыннан соң шагыйрьнең мәхәббәт турында шигырьләре чыга. Соңгы күрешүләре дә Әл-Ислах редакциясында. Чистайга китәр алдына Зәйтүнә Тукай янына саубуллашырга килә. Шагыйрь аны озатырга пристаньга киләм дип сүз биргән, тик күренми. Тукайның хатын-кыздан качуы дип бик күп язалар. Ул бит котчыккыш авыру ул вакытта. Дәвага бирелми торган авыру. Тукай шуны бик яхшы аңлаган. Аннан соң бит аның күзендә ак бар. Ул ак аны бик нык кимсеткән. Ул теге кимсенү шире белән
ширләгәндер дип уйлыйм мин аны. Чистайга сәяр труппасы белән барган Габдулла Кариев аша Габдулла Тукай Зәйтүнәгә контрамаркаларда биреп җибәрә. Кызның кулын сораучылар күп була, тик ул барысын да кире бора. 1912 елның җәендә ул Казанга килә. Фатих Әмирханнан Габдулла Тукайның каты авыруы турында ишетеп, хастаханәгә чаба. Нәкъ дип сагадан атлаганда Фахри Самадиевның Тукайны яратасы икән, аны харап итәсең килми икән. Барманда дип әйткән сүзләре күңелемдә килде дә башыма килде. Мин atlamada kiri kaytıp gittim diye. Mine de kileşekte görüşürüz, alga taba görüşürüz diye oyladım diye. Фатих Кутлу Зәйтүнәнең истәлекләрен төрек теленә тәрҗемә иткән кеше. Аларны Зәйтүнә Мәүлүдованың улы язучы Атилла Расих барлап куйган булган. Шунысы кызык, ул Габдулла Тукай премиясе лауреаты. Зәйтүнә Троицкида бер муллага кияүгә чыккан, гомер буе укытучы булып эшләп, 64 яшендә вафат. Истәлекләрен укыгач тәрҗемәче Фатих Кутлуда Зәйтүнәнең каберенә барып рухына дуга кылу теләге туа. Мин аның кабере билгесездер дип дә башыма китермим. Yaşlılardan saradım, galimlerden saradım. Gülüşüler bulmagaç üzüm izlerge tutundum. Bu Zakska barıp onun kayda ülgenliğini de bilmeleri, Kazanda ülgen mi, Tuğan yerinde ülgen mi, kaya ülgen. Şunda Kursk uramında ülgenliği açıklandı. Neydi çisloda? Yılı bilgiliydi 57. yılda. Быел март айында ниһаят яхшы хәбәр килә. Зәйтүнәнең кабере табылган. Мәхәббәте Габдулла Тукай, улы Атилла Расих каберләрен узып 15-нче аллеядан атлыйбыз. Зәйтүнәнең җирләнгән урынына Филүсә Арсланова очраклылык белән генә тап була. Мәүлүдова Зәйтүнәнең каберен мин инде күптәннән карап йөрдем. Филүсә ханым аны фотога төшерә, интернетка куя. Социаль шелтәрләрдә бу хәбәрне язучылар берлеге рәисе Каил Зәйдулла күреп, Фатих Кутлуга җиткерә. Зәйтүнә Мәүлүдованың кабер ташына Габдулла Тукайның «Гә» шигыре язылган. Шагыйрь аны икенче очрашудан соң, трамвай тәрәзәсеннән күргәннән соң иҗат иткән була. Türkayımında nokta G deyip koya bit. Yeşire isimlerini. Biz onu Elfiye'ye bulurga mümkün, Gülfiye'ye bulurga mümkün, Aliye'ye bulurga mümkün. Koyan bile biz ondan Zeytüne'ye ikenim. Şul ayette mine şul la şarkiye ve la garbiye ayetinin başında ezrek Zeytunetin la şarkiye ve la garbiye. Korelimin etem. Tukay şunda yeşirgen Zeytüne isim. Şundan ben şın köngülden ışandım. Bu şundan da minetem Zeytünlükə yazılgan, bağışlangan şiir deyip ул вакытта ук. Быел беренче тапкыр 15 апрель Тукай үлгән көнне татар язучылары Зәйтүнә рухына да дуга кылды. Күптән түгел Бердәм Россиянең Яшь гвардия оешмасының Татарстан бүлекчәсе аны төзекләндерәбез дип тә чыккан. Димәк, бөек шагыйрьнең саф мәхәббәте кабере ташландык булмаячак. 1907 елның көзеннән Габдулла Тукайның Казан шыры халкына, ватанына үзенең шигъри сүзен җиткерер өчен бирелгән 5 ел 8 айлык дәвре башлана. Тукай Казанга күчеп килгәннән соң әдәби мәдәни мөхиткә чумып үзе өчен иң кирәкле ике юнәлешне сайлап ала. Берсе аның халык әдәбиятын үстерү, икенчесе яшьләр өчен әсәрләр, уку китаплары, дәреслектәр язу. Әйе, Габдулла Тукай соңгы көннәренә кадәр Казанда яшәгән. Башта инде барыбызга да мәгълүм булганча Булгар кунакханәсенең 40-нчы бүлмәсендә, аннары соң Сарай, Свет, 1912-13 елларында ул Амур кунакханәсендә яшәгән. Мең 1913 елның башында шагыйрьнең сәламәтлеге какшый башлый. Ләкин ул иҗат итүеннән туктамый, һәм аның соңгы айларда язган әсәрләре шагыйрьнең чын мәгънәсендә зур каһарман, гражданин һәм тарихны тирәнтен аңлаучы шәхес икәнен исбатлый. 1913 елның 2 апрелендә Клячкин хастаханәсендә бөек шагыйрьнең йөрәге тибүдән туктый. Габдулла Тукайның соңгы көннәре менә шушы Клячкин хастаханәсенең палатасында үткән. Тукай яткан ятак бу. Һәм соңгы вакытта ул кичкә сөйләшкән һәм тәүлек буе аның дуслары кизү торган дип яза Вакыт газеты. Бер көн кала үлеменә, бер көн кала төшкән яки ясалган шушы рәсем. Тукай карашы һаман да хөр, Тукайча. Чөнки нинди генә мөмкинлек, нинди генә форсат чыкмасын, хәле булуга Тукай шушы палатада да иҗат итәргә омтылган. Бирдә Габдулла Тукайның Клячкин шифаханәсендә ятканда эшли башлаган китабы күрсәтелгән. Ул шагыйрь үзе вафат булгач 1914 елда гына дөнья күрә. Ләкин без анда Тукай үзе әйткәнчә
Ул халкына калдырырга теләгән нәкъ менә ул сайлаган әсәрләрне генә укый алабыз. Һәм ул китапта шулай ук Тукайның әсәрләренә багышланган беренче иллюстрацияләрдә, аның иҗаты буенча әзерләнгән беренче фәнни мәкалә дә, һәм Тукайның беренче автографлары да нәкъ менә шушы китапта басылып чыккан. Китап аннан соң 1914 елдан соң 1918 елда басыла һәм 1933 елда Токиода дөнья күрә. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көнгә кадәр аның кириллицада әле басылганы юк. Менә Тукайның язган соңгы шигыре. Ул аны Клячкин хастаханәсендә 28 мартта иҗат итә. Мәкаль бардыр. Урыс байса Сала авылында дәү чиркәү. Татар байса хатын асрый. Була хатыны 3-4. Гүзәл тәфсир кылынса, бу мәкальдән ышбудыр матлап. Урыс байса Сала чиркәү, вәләкин әвәле мәктәп. 1913 елның 15 апрелендә, иске стиль буенча 2 апрельдә, кичке 8 тулгач, аның биредә йөрәге тибүдән туктый. 27 яшьлек татар шагыйренең үлеме турында хәбәр шундук 1-2 сәгать эчендә тарала. Шул ук төнне телеграф ярдәмендә аның үлеме турындагы хәбәр Казанга һәм башка шәһәрләргә тарала. Барлык татар дөньясына барып ирешә. Безнең бүлектә сакланучы 13 елгы Кыяш газетасы. Кыяш газетасының 3 апрель санында шундый тизенә элгертә балалар кичкенә генә булса да некролог. Татар матбугаты ул көннәрдә Тукай үлеме хәбәреннән башлана. Төрле шәһәрләрдән, кыйтгалардан кайгынамәләр газеталарының берничә саны дәвамында басылып тора. Вакыт газета 1 ай дәвамында махсус сәхифә алып бара. 4 апрель көнне шагыйребезгә, бөек шагыйребезгә багышланган бер полоса һәм икенче полосада менә тулысынча диярлек аның фотосурәте белән 7 апрельдә дә шулай ук. Аң журналы мәсәлән бик популяр булган журнал бит инде заманында. Апрель саны менә шундый кайгылы хәбәр белән чыга. Тукайның сурәте менә шул кара рамда язылган истәлекләр һәм инде Тукайның җиназасыннан фотосурәтләр. Инде бу журнал телесаңгарак чыккач, апрельнең 10-нарында чыга. Анда алар өлгертәләр инде менә җиназадан да шундый күренешләрне бирергә. Татар матбугатының апрель соннары Тукайның үлеменә багышланган дип әйтергә мөмкин. Тулайым диярлек багышланган була. Тукайның үлеме турындагы хәбәрдән соң татар дөньясында матәм көннәре башлана. Казаннан алып Кырымга кадәр матбугатта язылганча күп кенә сәүдә үзәкләре, нәшриятләр 2 көнгә эшен туктата. Үлемнән соң 2 көн узганнан соң Клячкин хастаханәсеннән Габдулла Тукайны урамга алып чыгалар. Ул вакытта монда майдан тулы халык була. Алар һәрберсе Габдулла Тукай бөек шагыйрь белән хушлашырга тели. Һәм ахыр чиктә Юнысов мәйданына кадәр, аннан исә Татар зиратына кадәр аны озатып баралар. Шул рәвешле, уйлап карагыз, 4 километр ераграк ара халык йөреше дәвам итә ул көнне. Төрле мәгълүматларга караганда Габдулла Тукайны соңгы юлга озатуга 5000-нән 10000-гә кадәр кеше килгән дип әйтелә. Бу моңа кадәр татар дөньясында күзәтелмәгән хәл. Һәм Юнысов мәйданында узган җиназа намазында алма төшәрлек тә урын булмый. Биредә җиназаны мөфти Галимҗан Баруди уздыра. Тукайның үлеменнән соң сәүдәгәрләр дә файдалана. Сүз чәчәк сатуда гына түгел. Үлгән аенда Тукай шигырьләрен граммофон тасмасына яздырып сатучылар барлыкка килә. 1 елдан Габдулла Тукай исемле сабын сатыла башлый. Бер сабын 10 тиен торган. Китаплары, фотопортретлары, тәбрикнәмәләре дөнья күрә. Хәтта конфетлар да барлыкка килә. Тукай рәсеме төшерелгән конфет. Бу Габдулла Тукайның үлгәннән соң төшерелгән битлеге. Бу маска гипстан ясалган, медицина факультеты студентлары ясый. Шулай ук бу масканы мөселман кешесенә ясалган беренче үлгәннән соң ясалган битлек дип тә атыйбыз. Ник дигәндә шәригать беренче андый битлекләр ясарга ярамый. Тукайның дуслары шагыйрьнең бөеклеген аңлап, менә шундый маскалар, битлекләр ясап калдырырга уйлыйлар. Габдулла Тукай үлеменнән соң ул халык хәтеренә тагында тирәнрәк үтеп керә сыман һәм гаҗәп түгел. Аның шигырьләре, иҗаты, әкиятләре, тәнкыйде һәм бала кебек самимилеге үлемгә дучар була алмый. Һәм тагын шунысы тагында гаҗәбрәк. Ул һәрбер сәяси режимда яши. Советлар Берлеге булсынмы, патша Россиясеме, яки яңа Россия, яңа Татарстан вакытында да ул бөек булып кала бирә. Бөтен шагыйрьгә дә татымый торган очрак.
Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Нәкъ менә шушы сүзләрдә Казанның бөтен көче дә, яшьлеге дә, тарихы да, киләчәге дә, бүгенгесе дә. Бу Габдулла Тукай белгән, ул яшәргә һәм иҗат итәргә ашкынып кайткан гүзәл кала. Тукайның мәңге яшьлек каласы. Монда бабаларыбыз җирләре, тарихы, монда халкыбызның данлы да, фаҗигале дә үткәне, оҗмахлары. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, пычмаклары, мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Ул салган юл аккан сулар кебек мәңге тукталмый. Халкыбызның бөек улы Габдулла Тукай исеме күңелләребездә мәңге яшәр.